Миңназым абый, тормышыгызның нигезе булып торган үч әйберне атагыз әле. Авыррак әлбәттә, ләкин төп нигезе булып миңа калса иман, гаилә һәм ватан. Субханалла, рәхмәт. Без бу турыда төгәлрәк тагын тәфсилләбрәк сөйләшербез. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, хөрмәтле тамашачылар. Хызур ТВ каналында хәерле сәгатьтә тапшыруы башлана. Сезнең белән мин Резида Саляхова. Бүген бездә кунакта журналист, Ватаным Татарстан газетасының баш мөхәррире Миңназым Сафаров. Миңназым абый, эш сүз белән генә әйтү бик авыр дидегез. Менә хәзер инде әйдәгез тәфсилләбрәк сөйләгез әле. Чөнки берсе эченә икенчесе сыйган мәгънәләр дә бар. Мәсәлән, шул без әгәр дә әйтәбез икән, әхлак дип, ул да иман эченә кергән булырга тиеш. Чөнки имансыз кеше әхлаклы була алмый. Дин дип әйтәбез икән, динлек эшләрендә төрлесе булган мөмкин. Динне, мәсәлән, дин тотып, ул әхлакның бөтенләй икенче әхлакны кабул итәргә мөмкин яки гаиләсе булмаска мөмкин. Шуңа күрә монда берсе икенчесенә бәйләнгән булырга булсын дип тырыштым мин. Гаилә инде әлбәттә ул тормышның нигезе, иманы булган кешенең гаиләсе булырга тиеш. Гаилә ул тормыш институты. Менә шушы гаилә институты аша син үзеңнең кемлегеңне раслыйсың дөньяда. Алла Тәгалә безне һәркайсыбызны миңа калса бер миссия белән җибәргәндер дип уйлыйм мин. Чөнки һәркем бу дөньяда ашап, эчеп, кәеф-сафа кырып, нәрсәдер теге ирешеп кенә түгел, үзенә йөкләнгән шушы бурычны үтәргә тиеш дип саныйм мин. Менә шушы гаиләдә үтәргә тиеш әлбәттә. Гаиләнең терәге булырга тиеш, гаиләдә генә булмаса да әлбәттә кеше гаиләдә генә эшли алмый һәм гаиләдә генә була алмый. Ләкин шушы гаиләгә кайтып нигезләргә тиеш, тезләргә тиеш яки кайтып урын табарга тиеш үзенә. Гаилә ул терәк булырга тиеш. Сыйыну урыны. Сыйыну урыны булырга тиеш. Һәм ватан инде әлбәттә бик тырышсаң да кай вакытта үзеңнең иманың белән, үзеңнең гаиләң белән ватаның булмаса авыр, бик авыр. Чөнки ул ватан менә шушындый иманлы, гаиләле кешеләрне бергә туплап тора торган бер ил дип әйтәбез. Менә шундый ил булырга тиеш кеше. Бүгенге көндә ватанпәрвәрлек ничегрәк ул менә? Аксамыймы безнең уйлавыбыз? Ватанпәрвәр беләсезме? Менә шушы гаилә институтының нык яки киресенчә нык булмавыннан тора. Әгәр дә гаиләсе нык кеше, ул аны эзли, ул аңа шул гаиләнең таяна торган җире ватан дип әйттек без, әйме? Кешенең таяна торган җире гаилә, гаиләнең таяна торган җире ватан. Шуңа күрә бик авырга туры килә. Әгәр дә инде ул кеше алакшалак икән, әлегә баягы. Әгәр дә ул аның гаиләсендә танымый икән, аңа нәрсәгә ватан? Менә бүген шундыйрак шыр кичерәбез. Менә акчасы булса, тормышка яшәү шартлары булса, аңа бер нәрсә, ана теле дә кирәкми. Гаилә дип әйткәч бит без инглизчә мәсәлән мин әнине күзәттем. Гаилә иң беренче әнидән башлана. Әтидән түгел, кызганычка каршы әйме? Әнидән башлана. Әни ул әти белән балалар арасында җайлы, ир белән хатын арасындагы мөнәсәбәт белән җайлау шул әнидән тора. Беренче чиратта ул безне дөньяга китергән кеше. Дөньяга китергән кеше, җан бирүче кеше, ләкин ул шуннан да конституция шикелле. Диннең конституциясе Коръән дип әйтәбез, гаиләнең конституциясе әни кеше булырга тиеш. Аңлашылды. Менә сезнең әбиегез дә, әтиегез дә бик динле кешеләр булганын беләбез. Сезгә алар биргән тәрбия гомер буе ярдәм итәме, маяк булып торамы? Ул сиңа гаиләдә бөтенләй бер сиңа. Менә әйткән бит, бер акыллы кеше әйткән, балаларны тәрбиялибез дип азапланмагыз, үзегезгә ошайышлар барбыр дип. Шуңа күрә үзең ничек яшисең дөньяда, үзеңне үзең ничек тотасың, кешегә мөнәсәбәтең нинди, синең хатыныңа, гаиләңә, дөньяга, тормышка мөнәсәбәтең. Менә шушы мөнәсәбәтне, шушы карашны балалар да сеңдереп үсәләр һәм аларга син шундый бул дип әйтү мәгънәсезлек. Чөнки ул күрә бит, үзеңне бел дип әйтәчәк. Әгәр дә өйрәтсәң, әгәр дә син үзеңнең тормышыңнан икенчерәк төрле өйрәтергә тырышасың, бит әлбәттә балаларга яхшы булсын дип өйрәтергә тырышырга тиеш кеше. Ләкин ул үзенең яшәгән ширәтме икән, ул әйтә, икейзлеген шунда ук тота бала. Син бит үзең шундый булмыйсың ди. Шуңа күрә яшәү рәвеше. Бу инде тарткан әтинең улым тартма дип өйрәтүе мәгънәсез булган кебек. Әлбәттә, нәкъ шулай. Үзегезнең оныкларыгызга нинди тәрбия бирергә тырышасыз? Тәрбия дип әлегә баягы бергә яшәргә тырышабыз. Мин әби бабайлы гаиләдә үстем үзем, динле гаилә дип әйтеп шуннан килә ул. Чөнки әби бабай иртәрәк килә дип әйтәбез инде без. Иртәрәк кенә килә түгел, ул динне ныграк үзләштерә һәм ныграк күрсәткеч булып санала диндә. Ул намазлыга да баса бит инде. Югыйсә олыгайганны көтмәскә кирәк дип әйтәләр, намазга басар өчен дә, ансы да әлбәттә. Ләкин төрле заманнар булды. Намазга кирәк адам баласы замана баласы. Замана белән бергә кеше дә үзгәрә. Шуңа күрә безнең заманда әби белән бабай белән яшәү норма иде авыл җирендә. Ул әти, әби бабай, әти яни
Һәм бик күп балалар. Бик күп балалар дигәнем әз дигәндә 5, 6, 7, 8, 10 балага кадәр балалар яшидер. Менә шул институт, гаилә институты. Сез үзегез ничә бала үстегез Без гаиләдә? 6 бала үстек. Без уртача гаиләдә. Чөнки менә мин авыл турында китап язганда шундый темага килдем. Герой аналар. 15, 14, 13, 12 бала табып үстергән гаиләләрдә безнең авылда җитәрлек икән. Бүгенге көндә дә. Без үскәндә дип әйтәбез. Безнең яшьлек. Бүгенге көндә. Бүгенге көндә әйтәбез, замана белән бергә кешедә үзгәрә дип әйттек. 2 бала, 1 бала дигән нәрсә авылга да кайтып калды. Начар теге нәрсә диләр әле? Ат азгыны тайга диләр. Менә замана дибез, сез бит инде үзегез совет заманында совет чоры баласы яшьлеге, совет чорына туры килгән дингә, ислам диненә сез кайчанрак килдем дип саныйсыз? Һәм бу аңлы рәвештә килүме, әллә иярүме? Ул иярү түгел, ул тәрбия. Әлегә бая мин ясында ни күрсә дигән сүз бар инде, балачага ясында күргән эшли. Ул вакытта диндә тыюдыр. Безгә мәсәлән мәктәптә тикшерәләр, ураза түгелме син дип. Күз алдына китерәсез, ураза вакытында стакан белән су алып, класска кереп, һәр кемгә су биреп чыгалар. Су эчмәгән кеше әлбәттә су эчмидер инде. Кем ураза кеше су эчмәскә тырышасың, шунда синең әтиянеңне мәктәпкә чакырталар. Син ничек баланы, менә, әлбәттә булгандыр инде, балага зыян китерәсез, фәлән итәсез, тигән итәсез, советча яшәмисез дип. Шуннан, ләкин күп балалар, миңа түгелдер, күп балалар тоткандыр дип уйлыйм, тотырга маташкандыр дип уйлыйм инде уразаны. Чөнки әби белән бабай янәшәсендә тәмле әйберләргә, шуннан тәмле сүз эләгә, теге наз эләгә, күп балалы гаиләдә бит нансыда. Аның әз түгел, наз. Һәр кемнең башыннан сиеп, җикәсеннән сиеп тормыйлар, күп балалы гаиләдә. Һәр кемнең үзенең роле билгеләнгән. Әби бабай мин бабайның яраткан аныгы идем. Бабай үзеннән калдырмыйча, бөтен нәрсәне белгән, иретеп, сөйләп, һәм аның белән бергә ураза тотадыр. Әлегә дә баягы шул теге ураза тот дигән кеше юк иде, шәп тотмысын дигән сүз юк иде. Кулагыма кергәнем бар, иратлар 12 яшьтән ураза тотырга тиешләр, җитдигәләр дигән сүз кулагыма керәдер. Менә шул вакыттан без уразасын да тотадыр. Һәм ул мине иретте гарәп теленә, бабам сукыр иде, мин белгәндә, яттан беләдер Коръәнне. Һәм ул миңа дини дуалар белән бергә баксаң, күрсәң, гарәп алфавитын өйрәткән икән. Университетка килеп укый башлаганнан соң мин үземнең гарәп теле белгәнлегемне аңладым. Алфавитын һәрхәлдә сүз терләнешләрен аңладым. Лена апа әйтәдер, син каян беләсең? Мин бабай өйрәтәдер мине. Лена апа безне дә Лена апа өйрәтте. Бабай менә шу сабагыңны кабатламыйча урамга чыкмыйсың дип әйтә аны. Тизрәк ятласаң, тизрәк урамга чыгасың дип, менә шундый үзенә күрә бонус бирәдер. Менә бабам сукыр иде дисез, бабам гел мине иертеп йөри иде дисез. Димәк, сез аның юл күрсәткече дә булгансыз. Шулай булганмындыр күрәсең. Менә ул бабам мине иерткән, теге әхлак ягыннан дип әйтәм инде. Күзле бала, мин булганмындыр иде. Мин аны җомга калып барадыр идем, безнең авылда җомга укырга мәчет юк иде, ләкин бер гаиләнең, бер кешенең йортын алып, шул гаиләдә әйтмичә генә, сөйләшмичә генә бабайлар барып намаз укыйлар. Мин аны бабайны илтеп куядыр идем намазга, намаз вакытына, һәм кайда уйнап торып шунда мин аны көтеп торадыр идем, намаздан чыккан һәм алып кайтадыр идем өйгә. Менә шундый аның мин аның йорты таягы булганмындыр инде. Субханалла. Миңназым абый, сөйләшүебезне дәвам итәрбез. Әлегә даими сәхифәбезгә тукталып, безне борчыган сорауларга җавап табыйк әле. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Беренчедән Аллаһ Тәгалә Коръәнне иңдерә башлаган вакытта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямга иң беренче сүз Иқра дигән сүзне иңдергән. Ягъни Галак сүрәсенең беренче 5 аятын иңдергән. Иң беренче Коръән аятлары Иқра дигән сүз белән иңгән, ягъни укы. Аллаһ Тәгалә инде беренче сүзләреннән алып Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямга укырга куша. Аннан соң Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ayette Talabul ilmi faridatun li kulli muslimin vel muslima. Her bir Müslümanға, хатын кызга да, ер кишигә дә гыйлем алу фарыз. Һәм гыйлемсез кеше ул югалган кеше диләр. Пeygamber sallallahu aleyhi ve sellem ayette men salaka tariqa yeltamis fihi ilman. Кем юлга чыгып гыйлем алу нияте белән бер юлга чыгып китә икән, анда ничәдер километрлар кай вакытта кешеләр китәләр гыйлем алырга дип. Саххалаллаху бихи тарикуху илал җанна. Аллаһ Тәгалә шушы гыйлем аркасында җәннәткә юлын җиңеләйтер диде.
Аннан соң Пeygamber sallallahu aleyhi ve sellem әйтте: "Әл-улама варасатул анбия." Галимнәр ол пәйгамбәрләрнең варислары. Бик зур сүз. Пәйгамбәрләр бит бүтән булмый, ә галимнәр пәйгамбәрләрнең варислары, заместительләре дип әйтсәк була. Ма варрасу динар вала дирхам. Алар ди мирас итеп динар да дирхам да акча да калдырмадылар ди. Нәрсә калдырдылар? Валакин варрасул илм, гыйлем калдырдылар ди. Пәйгамбәрләр. Һәм дә Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям тагын бер хадисендә әйтте, гыйлемнең дәрәҗәсен күрсәтеп. Иза матал абду инқата куллу амалуху илля мин салас. Кеше үлгәндә бөтен гамәлләре киселә аның. Ягъни гамәл дәфтәрләре ябыла дигән сүз. Шулай бит? Сүз сиңа язылмый, изгелек тә язылмый, хәерлесе дә язылмый, башкасы да язылмый. Ләкин үч гамәлдән кала. Менә үч нәрсә язылып бара һәр вакытта да, үлсәң дә. Беренчесе садака җария. Икенчесе хәерле, изге гыйлем. Ягъни гыйлем алдың икән, башкаларга тапшырдың икән, синнән соң шушы гыйлемне тапшыралар икән, син гыйлемне калдырдың, синнән соң бу гыйлемне тапшыралар икән, бу тапшырган эшендә әҗр савабы, үлсәң дә сиңа әҗре барып тора барыбер. Карагыз гыйлемнең дәрәҗәсен. Һәм соңгысы хәйрдәгә кылучы бала калдырса диде. Менә бу бик кирәкле мәсьәләләр. Шуңа күрә белем алу бик хуплана торган гамәл безнең динебездә. Нинди гыйлем безгә ярамый. Харамга өйрәтә торган гыйлемнәр ярамый дип әйтәр идем. Ничек аракы ясарга мәсәлән? Ничек анда казино төзергә мәсәлән? Кызыгыч нитеге мисал өчен әйтәм. Җәмгыятькә, кешегә зарар китерә торган, харам белән бәйле булган гыйлем тыелган. Нинди белемгә ия булу мәҗбүри булып тора. Иң беренче чиратта кеше ни өчен яратылган? Шуны белергә тиеш. Ни өчен яратылды? Нәрсәгә яши ул? Кая бара ул? Һәм иң мөһим гыйлем ул Аллаһны тану гыйлеме. Аллаһ турында күбрәк өйрәнсен, динебез турында күбрәк өйрәнсен, шәригатыбыз күбрәк өйрәнсен. Ләкин фән, физика, химия, биологиялар, математикалар, алар берсеннән берсе аерылмый. Алар берсеннән берсе камилләштереп кенә тора. Тулыландыра дип әйтәсе килә инде шул. Шуңа күрә фән мәктәптә, университетта өйрәтә торган фәнне дә укырга кирәк, чөнки кеше гыйлем күбрәк алган сайын Аллаһның бөеклеген аңлый. Менә син физиканы өйрәнгәндә карагыз, анда планеталарны өйрәнәсең, җир шарын өйрәнәсең, анда аларның зурлыгын, киңлеген, акылга сыймый торган шундый зур гыйлем ала башлагач, шул биологияны, астрономияны, башкаларын өйрәнә башлагач, кешенең ничек теге үсемлекләрнең анатомиялар кеше белән бәйле булган, биология үсемлек белән бәйле булган. Һәр берсен өйрәнә башлагач, күбрәк бит Аллаһ Тәгаләнең кодрәтен аңлый башлыйсың. Карар син әле нинди төсләрдә яраткан, төрле төсләрдә, төрле ниләрдә кешене нинди камил итеп яраткан, нинди ничек йөрәге эшли, ничек аның башка әгъзалары эшли, ул бит зур механизм. Шуңа күрә кеше фәнне өйрәнеп Аллаһка гына якынаярга тиеш. Менә шул. Хөрмәтле тамашачылар, хәерле сәгатьтә үз эшен дәвам итә. Бүген бездә кунакта журналист Миңназим Сәфәров. Миңназим абый, дин темасын дәвам итеп, шуны сорыйсы килә. Ислам дине кеше өчен нәрсә ул? Яшәү рәвеше һәм ул аның китабы, Коръән, ул безнең төп китабыбыз, тормыш китабы. Анда бөтен нәрсә язылган. Без үзебезчә инде адәм баласы туганнан башлап Америкага маташабыз, һәр кайсыбыз, әйме? Бу ярый икән, бу ярамый икән. Менә баксаң, күрсәң, менә шу Коръән китабын асылына җитеп, төбенә төшеп укыйсың да, бөтен нәрсә язылган икән. Ярый, ярамый да бар, ничек эшләргә кирәклеге дә бар, тормыш тәртибе дә бар, бөтен нәрсә язылган. Менә шул, башкатасы юк. Аңлашылды. Хәзер инде сезнең һөнәрегезгә, журналист эшенә күчтек. Сез Ватаным Татарстан газетасының баш мөхәррире. Сез газетаның йөзен дә булдырасыз, эчтәлеген дә туплыйсыз. Авырлыклар туамы менә ниндидер бер айрым темаларга, махсус белем таләп иткән темаларга язганда, мәсәлән, сәясәт турындамы, дин турындамы, заман технологияләре турында язганда авырлыклар тумыймы?
Jurnalistikada men 35 yılımda işlegəç, onun ağırlığını o kadar derecede sezmeyim. Lakin her işinin көңіліңне беріп, bütün kalbіңне беріп işlegen iş üzerine jeta özün kişine. Şuna göre 15 yıl kündəlik gazetede işlep bik ağır. Men 15. yılımda işleyim mene. 15 yıl Vatan Tatarsın'da işley başlagan ama. Yaşarım batırın toğul, bir iş yıl işley alsam deb uylaganym kelgende, redaktor bolup kelgende, baş muharrir bolup kelgende. Bik ağır iş, elbette gün sayın sen tigi konveyer bara, mene o gün sayın kündəlik gazetede özünün barlığını, kişinin нәрсе uylaganын bilip de, şundan soň kişiге мәгълүмат берге тырышып та, ләкин кишигә үзеңнең мәҗбүри рәвештә эшләп такмыйча да, менә шундый матбугатның битеннән үзенең вазифалары җитәрлек. Шушы матбугат принциплары белән яшәү авыр, бик авыр. Кешене ала, катлауландыра, ләкин ул яшәү рәвешенә дә әверелә икән. Әйләнә, шуннан соң яши алмый башлыйсың, менә шуның белән яши башлыйсың, шундый профессиональ эшләр күрә башлыйсың. Шуңа авырлык ул, беләсезме, ул журналист һәр көнне пычак өстеннән җиргә тиешмәгән калса. Ул пычак өстеннән, үткен пычак өстеннән җиргә киселмәскә кирәк, аның өчен осталык кирәк. Кайсы җирдә теге циркачлар несеннән җириләр, җыгылмый кирәк, канаттан җиргән шикелле. Пычак өстеннән җирисен киселмәскә дә кирәк, аның өчен күп белергә кирәк. Нәрсә эшләгәнеңне аңларга кирәк, җаваплылыкны тыярга кирәк. Менә безнең бөтен кешедә журналист дип саный бүген заманда. Социаль челтәргә керәсең, инде бөтен кеше үзенең фикерен, хаклымы, хаксызмы, дөресме, дөрес түгелме, бөтен үзенең фикерен җиткерергә кирәк дип саный. Әле ул башкалар белән санлашмый, журналистика әзгәнә икенчерәк. Журналистика ул үзеңнең сүзең өчен җавап бирә дигән сүз. Анда утыручыларның күбесе үзләре өчен җавап бирмиләр. Менә мин әйттем, бу минем фикерем. Кешенең тыңлау юк, кешенең бу фикере дөрес булган микән дигән уйлау юк. Анда фақат үземнең фикеремне генә урды бәрде булса да, яки кешене башка кешене рәҗетеп булса да әйтеп калырга кирәк. Һәм үзеңнекен истишара итә. Журналистика икенче кешене тыңлап, өченче кешене тыңлап, син дөрес әйттем микән дип уйлыйсың һәм соңыннан бары үзеңнең сүзең өчен, үзеңнең фикерең өчен җавап тотасың. Менә аның бөтен авырлыгы шунда гына. Менә шәхсән үзегез нинди басмаларга ышанасыз, нинди ышанычлы чыганакларыгыз бардыр бит? Беләсезме, кызганычка каршы журналистика икенче планга күчеп бара. Журналистика дигәндә мин теге әйтәм, чын журналистика, асыл журналистика. Түләүле журналистика чыга башлады, сиздермичә генә үзен. Түлисең дә маншисың, түлисең дә мактыйсың. Менә шундый журналистика барлыкка килә башлады кызганычка каршы. Без инде артистлар буларак бер белән шулай ук таныш. Шулай беләсез, аны дөнья белә инде, шулай. Акчасы булган кеше бөтен нәрсә дә булдыра дип әйтеп кенә җибәрәләр. Ләкин җәмәгать шундый журналистика дигән әйбер бар. Һәм пропаганда бар журналистика. Бер пропагандага буйсындырылган журналистика бар. Анысы да бар. Шуңа күрә бөтенесен карарга кирәк. Дип саныйм, әгәр син классик журналистика белән шөгыльләнәсең икән, һәм үзеңнең фикереңне дөресләргә кирәк. Кыйблаңны барып карарга кирәк. Каягына бассаң да кыйбла бар бит. Кыйбла иман дип әйттек инде без, кешенең күңелендәге иман ул сиңа тигендә ки борылмаска, уңга соңга китмәскә ярдәм итә торган ул синең компасың инде. Менә шу компасыңның ориентирларын югалтмаска кирәк. Төрле вакыт бар бит. Замана үзгәрә дип әйтәбез. Замана кай вакытта сине дә үзгәртмәкче була. Чөнки замана белән бергә кеше дә үзгәрә дип әйтәбез без. Менә бүген туган замана балалары ала икенчерәк безгә караганда. Ләкин шушы замананың аның бит замананың бит начар һәм яхшы яклары да була. Менә шу начар якларына керешеп китмәс өчен, аларны нормага кабул итмәс өчен керешергә кирәк. Үзеңнең иманыңны ныгытырга кирәк һәр вакытта да. Иманнан язарга да була, үзегез беләсез. Иманнан яз, Явыз урыс дип әйткән, әйме, Такташ. Иманнан язарга була. Ләкин иманны ныгытырга кирәк. Гамәл белән, кичкенә гамәлләр белән, үзеңнең фикерләрең белән, үзеңнең укыган, алган мәгълүматың белән ныгытырга кирәк. Чөнки ул Ходай Тәгалә мин аңламыйча һәр балага, адам баласына туганда ул теге чип рәвешендә бирелә дип әйтәләр, иман, әйме. Кемдер аны шушы гамәлләре белән юкка чыгарырга мөмкин. Начар гамәлләре белән. Кемдер яхшы гамәлләр белән ныгытып, уларны һәр вакытта гомер буе саклап барырга мөмкин. Менә шул, әгәр символик яктан әйтсәк, менә шулай дип барам мин. Менә заман дибез. Тик шулай да кеше вазгыятны тудырып үзгәртәме, әллә инде вазгыят кешене үз кубызына битәме? Вазгыят зур роль уйный, ләкин кеше төп рольне кеше уйный, чөнки без хайваннардан аермалы буларак уйлый беләбез, фикер йөртә беләбез һәм чагыштыра беләбез. Без тарихны белергә тиешбез. Без бүгенге вазгыятның каян килеп чыкканлыгын аңларга тиешбез. Вазгыят бит ул менә данность, ул бар бүген, әйме. Кайбер кеше әйтә, менә нишәтәм инде, заман шундый бит, заманасына күрә. Әлбәттә шулай. Ләкин заманасына күрә уразасы дигән сүз бар, әйме. Ләкин ураза бит ул заманга карап үзгәрми. Уразаның аның үзенең кагыйдәләре бар, әйме. Керү тәртибе, тоту тәртибе һәм авыз ачу тәртибе. Шуның шикелле заманның да бар тәртибе. Аны белергә кирәк. Һәм аңа кушылып китмәс өчен, тиешсез урында аңа ярмәс өчен үзенең базын булырга тиеш. Димәк, без үзгәртә алабыз вазгыятны. Үзгәртә алабыз. Кешедән тора.
Аңлашылды. Сезнеңчә ничек, сезнең студент заманындагы яшьләр белән бүгенге яшьләр үзгә инде. Шулай бит, заман үзгәргән саен кеше үзгәрә. Кеше үзгәрә, Әллә технологиялар гына үзгәрәме? Юк, кеше дә үзгәрә шул технологиялар. Чөнки шул технологияны кеше уйлап таба бит. Шул кешене уйлап таба, үзен шул технологиялар белән рәттән куя, һәм шуның белән үзе дә мавып китеп балачага уен белән уйнаган шикелле үзе дә уйный башлый. Ләкин әлегә дә бая булган итеп асыл онытмаска тиеш. Технологияларсыз булмый. Булмый. Менә мин теге матбугат турында сүз башкалсак та, газетаның көне санаулы дип әйтәләр бит инде, әйме? Газетаның көне санаулы түгел, газета булачак, китапта булачак Алла бирсә. Кеше яшәгәндә, кеше фикерләгәндә дип әйтәбез, әйме? Фикер ташучы, кеше фикерне бирүче матбугат чаралары буларак. Ләкин алар шул бүгенге технологияларсыз булмый. Мәсәлән, мин бүген ышанычлы Совет почтасыннан без хат язып, ул кешедән хат килгәнне көтеп утыра башласак, беләсезме, инде заманга кайтып калабыз, әйме? Бүген чыкты газета материал. Без кичтән уже аңа кайтып алабыз. Кеше үзенең мөнәсәбәтен белдерә газетада чыккан материалга. То есть, яки социаль сетьтә гәрәбез, шунда ук безнең газета барып җиткәнче ул аны укып ала. Ләкин контент дигән әйбер бар, истәлек дигән әйбер бар, замана белән бергә бара. Инде әлбәттә, шуңа күрә монда берсен икенче белән бутарга ярамый. Һәр нәрсәнең үзенең урыны бар һәм үзенең вакыты бар. Замана белән бергә әлбәттә үзгәрә. Менә минем ыныкларым минем бүген миннән әйбәтрәк беләләр компьютерны дип әйтәбез инде, планшетлардан чыкмыйлар алар име. Мин дә файдаланам алар белән. Ләкин мин аларны өйрәтмәкче булам, аның вакыты бар дип. Шуңа күрә мин шиклим аныгыма. Менә сиңа бер сәгать карадың син инде мультсериал, мультфильмнар. Шул җитте сиңа дибез инде. Ул бик авырлык белән генә китә инде телевизор каршысына. Замана шире. Алмасаң ул аны көне буе утырачак. Ну бала гаепле түгел бит, анда кызык. Көне буе мультфильм күрсәтә. Безнең заманда хәтерләсәгез, мультфильмны бик әз генә 10 минут, 15 минут кына күрсәтәләр, шуң белән бетте иде. Аннан соң теге җыкларга вакыт җитәдер. Бүген алай түгел, ләкин шул заманда яшәргә өйрәнер белергә кирәк. Аның өчен олылар бар, без бар, бабай бар, әби бар, алар күбрәк беләләр тормышның кая барганлыгын. Һәм моның нәрсәгә китәчәклеген. Бүген үк сөйләшә башладык. Телефон артык мавыгу ул организмга зыянлы икән, ул шундый ук бәйлелек барлыкка китерә икән, һәм ул шир дип әйтәләр бүген. Шир дип әйтәләр инде. Хәтта дәвалау ниләре дә бар ди, усуллары. Усуллары бар һәм үзәкләр барлыкка килә башлады. Ну акча эшләргә кирәк бит инде. Тегеләй дә акча эшлисең, аннан соң дәвалап та акча эшлисең. Шуңа күрә һәр нәрсәнең башы бар, азагы бар һәм аның нормага әйләнүдән куркырга кирәк. Менә беләсезме? Бөтен нәрсә башта гадәттән тыш булып күренә. Начар нәрсәләрдә. Әгәр шул начар нәрсә бер мәртәбә, ике мәртәбә, өч мәртәбә кабатланып без аңа норма итеп калып башлыйбыз икән, башка кешеләр аның начар икәнен белми башлаячаклар, шул балалар. Шуңа күрә без бар идек, кабатлап әйтәм, аның нәрсә икәнлеген аңлатучы, ни дәрәҗәдә начар яки яхшы икәнлеген аңлатучы. Буыннан шылбыры барганда өзелмәй ул. Аңлашылды. Сез үзегезне шәхсән үзегезне заман белән бергә атлыйм дип уйлыйсызмы? Тырышам инде, әлбәттә. Тырышам. Ни дәрәҗәгә барып чыгатгандыр икенче, әлбәттә. Иртә белән килүгә мин аныгым шикелле интернетка кереп утырам. Мин сәгать 7-дән килсәм, 8-нче яртыдан килсәм иртә белән эшкә, 1 сәгать, сәгать ярым дөньяда нәрсә бар икән. Ул менә тәрәзә, дөньяга куелган тәрәзә шикелле. Бөтен дөнья. Мин анда мавыкмыйм, анда миңа рәсем карарга кирәкми. Дөнья нишли дигән. Төрле чыганакларга кирип карыйм. Ул чит ил чыганакларда булган микән, үзебезнекедә булган микән, капма каршы идеологиядәге чыганакларда булган микән. Мин шул рәвешле үземә ышанычлы мәгълүмат эзлим. Шунсыз бер генә якка кушылып китергә безнең хакыбыз юк дип әйтәбез журналистлар. Без бит кешегә теләсәк теләмәсәк тә барыбер дә кыйбланы табырга ярдәм итүчеләр дип әйтим журналистика. Шуңа күрә бүгеннең кыйбланы дөрестләр өчен башта башка кешеләрнең кыйбласын күрергә кирәк. Башка кешеләрнең фикерләрен ишетергә кирәк. Һәм нәрсә дөнья кая баргандыгын чамаларга кирәк. Менә оныгым шикелле үк дидегез. Димәк, сез генә оныгызны тәрбияләмисез, онык та сезне Аны тәрбияли. тәрбияли бабай алай түгел дип килә миңа кайвакыт. Бабай алай түгел бит инде ул. Сез шуннан да аннан нәрсәгә өйрәнәсез менә сабый баладан? Ихласлыккадыр инде бәлки. Ихласлыкка бердән, икенчедән турысын әйтергә. Ул менә турысын әйтә. Бабай алай түгел дип әйттең бит син дип. Шунда ук тотау сине, шунда ук төзәтә, әйме. Икейзле булырга менә шунда алай түгел дип төзәтсәң, ну и что икән, яки аның лөгатына туры килмәгән берәр фикер әйтсәң, ул шуны кабул итәргә мөмкин. Шуңа күрә мин кайвакытта кызарам, уңайсызланам, ул мине уңайсыз хәлдә калдырган мөмкин. Мин кайтара үзеңә, шулай дип, син үзең шулай дип әйттең, әмма бабай дип әйтәсең дип. Балалар бит алар киптәге шикелле бөтен нәрсәне шундый электр балалар. Сиңдереп алалар, әйе. Хөрмәтле тамашачылар, хәерле сәгатьтә тапшыру үз эшен дәвам итә. Студиядә мин Резидә Саляхова һәм безнең хөрмәтле кунагыбыз Миңназим Сафаров. Миңназим абый, кеше камиллеккә якынайыр өчен нишләргә тиеш? Камиллекнең шиге юк дигез бит инде. Шулай да ирешеп була микән? Гыйлем алырга тиеш, укырга тиеш дип әйтәбез, әйме? Менә мин тормышта миңа түгел, сез дә күрәсез инде.
әз генә гыйлеме булган кеше бик зур билдекле булып сөйләшә кирәк татан була. Гадәттә тормышта карасагыз, әйме? Ул инде җир җимертеп беләм диеме? Баксаң күрсәң ул белмим. Шуңа күрә мин беләм дигән сакланырга кирәк. Кеше гомер буе нәрсә булса өйрәнергә тиеш. Ул камиллекнең шиге юк бит әйтәләр бит. Шуңа күрә камилләшүнең сулы бер генә. Уку, өйрәнү. Мин журналистика укырга килгәндә, ничек дип әйтәм инде? Журналистика безнең саналадыр, металл теге тимер тамыр җыю, дружина советының отчет җыелышы булу, кел җыю шикелле әйберләр турында язып газетка материал бастыру. Менә шу журналистика дип аталады. Анда фикереңдә соралмыйдыр, совет заманы күз алдына китерәсез, диме? Актив пионерлар турында язу, дружина советлары турында язу. Менә шуннан килгән кеше мин бүген заман белән бергә барырга тырышам. Чөнки журналистикада үзгәрә бит. Кеше белән бергә үзгәрә. Журналистиканың принциплары да үзгәрә кызганча каршы. Бар тик үзгәрми торган принциплар, бәлки үзгәрә торган принциплар, мәсәлән, шул технологияларга һәм ниләргә кагылган принциплар. Шуңа күрә кеше өйрәнергә тиеш. Мин бүген студентларга 25 елдан артык укытам, диме? Мин үзем дә алар белән бергә укыйм. Мин чынлап әйтәм менә. Мин китаплар алып кайтам, яңа китаплар чыга. Чөнки без заманда укыган китаплар ярамый бүген. Бүгенге студентларга кызык түгел һәм алар нигезләрендә бар, ләкин нәрсәдер бар классик журналистика турында. Ләкин бүгенге заман технологиялары анда алып булмый. Шуңа күрә кешелек безнең кешенең тормышына караганда технологиялар һәм мәгълүмат бик күп мәртәбә пропорциядә арта. Аның артыннан барып илгәреп бару мөмкин дә түгел, ләкин тырышырга кирәк. Ул менә теге горизонт шикелле. Син алда бара, белем бара, син бара торасың, ул арта тора, тегендә таба китә тора. Нәкъ шуның шикелле белем. Әгәр дә кеше беләм мин дип әйтә икән, кеше үсештән туктар. Мин үзебезгә әйтәм. Әгәр дә сез үзегезне мин беләм инде, миңа хәзер кирәкми дип уйлыйсыз икән, китәргә кирәк бу профессиядә. Канәгатьләнү хиссеннән куркырга кирәк. Булырга тиеш түгел. Менә нәрсә була дип әйтсәгез әйтәм. Мин андый мисалларда китерә алам сезгә. Мин инде булдым, кеше булып җитлектем, журналист булдым дип әйткән кешеләрнең түшәме түбәнәя башлый, һәм алар асоциаль нигә кирип китәләр. То есть аларга кызык булмый башлый. Улар философия ягыннан караганда, шуннан да әгәр дә кеше менә бу түшәм минем инде иң соңгы ныктам дип уйлый икән, әйме? Кая барырга тиеш кеше? Менә бу түшәм артында торган нәрсә булса барырга дип омтылса, ул аңа әйме? Ул аңа кызык булыр иде, уйлар иде, нәрсә көтә, тагын кая барам икәнлеген. Менә шуңа күрә ул кешеләр бик начар тамамладылар үзләренең тормышларын. Кем эшчелек белән, кем гомумән журналистикадан китеп, ул тормышка кызыксыну югалу дигән сүз. Һөнәргә генә түгел, тормышка. Чөнки кеше гомер буе нәрсәгә булса ирешергә тиеш. Журналистикадан омтылырга тиеш, нәрсәгә булса хыялланырга тиеш. Ул кичкенә хыялмы, зур хыялмы, ынык ул синең әйме? Синең матур картлыгың, ул океанда синең ни булса профессиягә үсешең ул синең. Ләкин кеше омтылырга тиеш. Иртәгәсе көн турында уйларга тиеш. Югыйсә менә андай кешеләрне сез күргәнгез бар, андай кешеләрнең күзләрендә нур булмый. Аларда тормышның яме булмый. Алар нәрсәдер ышанмыйлар, алар бер нәрсә көтмиләр, алар үтә тора. Ашый, эчә, җыклый, тагын тора. Менә шундый теге зомбилаштырылган кешеләр шикелле яшиләр. Мин анда тормышта яшәмәс идем. Алла сакласын. Сезнең бүгенге көндә нинди хыялларыгыз бар? Хыялларым исән-сау пенсиягә чыксам дип әйткән идем. Хөкүмәт артык бер пенсия яшилеме? Аны саный башлаган идем, дембелдәге шикелле. 3 ел калды дип пенсиягә. Тагын 3 ел истәгә торалар. Ну ярар, Ходай теге Сәламәтлектән аермасын әйшәгә язсын. Ләкин минем пенсиягә чыгып үзем өчен яшисем килә. Үзем өчен генә кайтып, теләгән вакытта язып, теләгән китабымны укып, теләгән җиремә сәяхәт итеп, теләгән нәрсәне үстереп, теләгән нәрсә белән аралашып, менә шундый үземчә генә. Әле бит без белән әйтәм, 8дән киләм, 8нче артадан киләм, мин теге тоткын шикелле. Иртә белән киләм бер маршрут буенча, эшләйм, үземнең эшемне эшләйм, һәм кичке 8дә яңадан шул маршрут буенча кайтып китәм. Һәр көн шулай кабатлана, әйме? Ләкин кешенең барыбер күңел дөньясы бар, кешенең күңеле бар. Менә шул күңел дөньясы яшисем килә минем. Димәк, сез лаеклы ялга чыккан көннән үк китәсез инде. Бер сүзем дә юк, бер көн дә эшләмәскә дигән сүзем бар. Алла бирсә. Аңлашылды. Бүгенге көн максатлары нидә бар минем абый? Зурдан алып әйткәндә, эш буенча әйтсәк инде, әйтәм, ни бара, журналистикада бүленеш бара, бусы заманча түгел, технологияның менә бу ниләргә теге цифрдагы журналистикага калырга тиеш, кәгазь матбугат үләргә тиеш баралар. Мин шуның киресен расламакчы булам. Кызыклы газета чыгарып, кеше өчен контентыбыз эчтәлеге булган әйме. Шуңа күрә без икенче төрле нигә күчтек, форматка күчтек. Көндәлек газета һәр вакытта да хәбәрне алдан биреп җиткерә алмый, бик тырышса да, әйтеп бит инде бөтен технологиялар үсешкән заманда. Ләкин тегендә булмаган әйбер газета булырга тиеш. Ягъни мәсәлән фикер, аналитика. Кеше барыбер бу дөньяда
Әйтәм, күп кеше уйлый, аңламаса да нәрсә икәнлеген, ни өчен килгәнлеген, иртәгә нәрсә булыр дигән сорау бар кешегә кызык. Бу миңа нәрсә бирә дигән сорау бар, уларны автоматик рәвештә булса бирә. Менә бу вакыйга миңа кайсы ягы белән китереп эләгер икән, кайсы ягы белән миңа карый икән дип. Менә шул нәрсәләрне закон шартларын кешегә аңлатып бирү, гади генә әйттереп, кешегә менә шул иманнан җиткән шартка борылмасын өчен мисаллар китереп, гыйбрәтләр китереп күрсәтү кешегә, язмышлар турында сөйләү. Ягъни мәсәлән, шын бернинди дә шаукымга бирелми торган шын журналистика белән шөгыльләнү. Менә шушы журналистикага нигезләнгән газета чыгара алсак, кешене барыбер фикер әйтеп бит, кешенең фикере дөньяны үзгәртә дип. Без кешенең фикерен әз генә үзгәртә алсак, ул кешенең фикере белән дөньяны үзгәртү дәрәҗәсенә җитә икән, без үзебезнең өлешебезне керттек дип саныйм. Максатка ирешелгән. Бу журналистика өлкәсендә. Инде гаиләдә аңлашыла, ул гаиләдә һәр вакытта шулай. Оныклар була, әйме? Оныклар үсә төшкәннән соң аларның проблемалары үсә төшә, без әле бүген әйтәбез, әйме? Итек калып сидең, ул рәхәт, конфет тоттырдың, ул шуң белән канәгать. Зуррак үсә төшкәч алай гына булмаячак икән, аңламыйм, әйме? Заман белән бергә аңлатырга кирәк, ярамыйларны шулай әйттереп. Без аңа әзерләнәбез инде. Замана белән бергә үзгәрә, бергә кеше дә, ләкин шуны аңлап яшәргә кирәк. Шуннан тәм табып яшәргә кирәк. Һәр туган таңга куанып, һәр минутына. Чөнки ул һәр көннең, һәр минутның синең соңгысы булырга мөмкин, кызганычка каршы. Шулай. Тамашачыларыбызга бер җөмләле киңәш әйтсәгез иде. Тормыштан тәм табып яшәгез дип әйтәсем килә. Теләсә кайсы шартта да. Зарлану кешене эштән ашый торган нәрсә. Зарланмагыз беркайчанда да, зарланырга ярамый, тәм табып яшәргә кирәк. Һәр нәрсәдән. Зарланганда да синнән дә начаррак шартларда яшәүчеләр Әлбәттә, менә бөтен нәрсә шаштырда бит без. Журналистикада шуның өчен кирәк. Хатыным барып кайтты, әлегә нигә шалдыга туганнар белән. Аллага шөкер, Назым ди. Кайтты да. Без бик әйбәт яшибез икән, безнең балаларыбыз һәр нәрсә шаштыруда. Шуңа күрә кеше шаштырырга тиеш. Һәм журналистика шуның бер мисалы. Без кешегә кинодагы кеше килде, тормышның ямен аңларга ярдәм итмәкче булабыз үзебезчә. Бик зур рәхмәт, шушы максатларыгызга ирешеп яшәргә язсын Алла. Амин, барыбызга шулай булсын. Амин. Гаилә иминлеге телибез сезгә. Исән сау булыгыз. Рәхмәт килгәнегез өчен. Һәркайсыбызга шулай булсын, рәхмәт. Амин, рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, бүген бездә кунакта Миңназыйм Сафаров булды. Сезнең белән сау булашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр исән-имин булыгыз.